Балтач районының Бөрбаш Сәрдегәне халкы чишмәләрне төзекләндереп, чистартып кына калмый, бәйрәмен дә уздыра. Саф сулы чишмә бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Без Бөрбаш Сәрдегәне авылының чишмә бәйрәмендә. Барысы да 5 ел элек менә шушында башланып киткән. Әйдәгез, без ул чишмә янына үтеп, суын авыз итеп карыйк әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сөбханалла, бик салкын, тәмле сулы. Тәмле дә, белгечләр ачыклавынча, файдалы да Нурзидә чишмәсе суы. Туган авылыбызга сагынып, сөенеп, шатланып кайтабыз. Менә шушындый бәйрәм оештырганнарына һәммәсенә бик зур рәхмәт. Без бүген монда очрашуга кайттык классташлар белән. Ел саен шушы чишмә бәйрәмендә очрашабыз. Аллага шөкер, әле кайтып йөрергә авылларыбыз бар, авылларыбыз яши. Әйе шул, кайтыр өчен авыл кирәк. Шөкер, киләчәген кайгыртып йөрүчеләр бар. Туган авыллары Бөрбаш Сәрдегәне дип җан атып йөрүче Хөсәеновлар гаиләсе авылда гына түгел, район күләмендә данлыклы. Кечкенә генә авылдан уңган булган җегетләр, безнең Хөсәеновлар гаиләсе, инде аерым алганда Габделнур Хасанович, шушы җегет инициативасы белән, үзенең туганнары белән, дуслары белән шушындый халык яратып йөри торган чишмә булдырды. Үз күзләрең белән күрмәсәң, ышанмаслык та. Кайчандыр сазлык, ләм эчендә утырган иңкүлек хәзер ял паркы дисәң дә була. Бер ягында челтерәп чишмә ага, икенчесендә ял мәйданы. Безнең авыл чишмәләргә бик бай. Безнең авылда моңарчы 3 чишмә бар иде. Беренчесе Мулла чишмәсе, икенчесе Бай чишмәсе, өченчесе Сайфулла чишмәсе. Ә менә бу урында инде безнең сазлыклы, камышлы, шундый кычытканлы җир иде. Көтү көткәндә малай вакытта монда кереп су эчәдер идек. Уйда бар иде инде шушыны чишмә итәргә. Дөрестән дә менә шушы авылның чишмәләрен ремонтлагач, шушы казып чыгардык без аны. Аннан әкренләп-әкренләп беседкалар төзеп, намаз уку урыннары төзеп, ни өчен дигәндә, монда чишмә янына киләләр иде, намаз укырга каен посадкасына керәләр иде. Шуңа күрә инде менә шу кечкенә мәчетен дә оештырдык. Чишмә суының муллыгы 7 чыганаклы булуына бәйле. Җидегән чишмәгә 7 хәрефле әниебез Нурзидә исемен бирдек, ди Габделнур Хөсәенов. 6 бала тәрбияләп үстергән Нурзидә апа да бәйрәмнең мөхтәрәм кунагы. Ул әле чишмә урыннарында кайчандыр киндер суккан заманнарны да хәтерли. Яшьлек еллары аккан сулар кебек үткәндә киткән. Менә хәзерге тормышта бик ошый. Яшь вакытта бик күп эшләнде, акча да өстәде. Шулай булса да шул вакытны мин сагынам. Эшләп арып кайтып, балаларны ашатып, эчертеп, әзерләп йөрүләре бик күңелле. Нәкъ Нурзидә апаның яшьлек елларын искә төшереп, мәйдан түрендә җигүле ат, көянтәле кызлар. Балтач ягы ул әле әдәп-әхлак кагыйдәләрен балаларга кече яшьтән үк тәрбияләүче буларак данлыклы төбәк. Кул хуаллаху ахад, Аллахус самад. Бөрбаш Сәрдегәне чишмә бәйрәме рухи тәрбия чарасы дип белдерде Җәлил хәзрәт. Тәбәрәк теге Мөлек сүрәсе инде эчә торган суларыгыз бетсә, аны кем бирер дигән аят белә бетә. Без аны укыгач, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирер дип әйтәбез. Менә без бик бәхетле җирдә яшибез. Теге чишмәләр бик күп. Инде бүтән җирләрдә дә шушы чишмәләргә игътибар итәргә бер сәбәп тә булсын инде. Балаларыбызга да шушы чишмәнең туган ягыбызның кадерен белергә бер сәбәп булсын. Кайбер авылларда музей экспонаты булып кына калган сиртмәле кой да биредә чып-чын, күрәсезме, ул бик матур итеп ясалган. Әнә чиләккә суын да тутырып куйганнар, ул чип-чиста. Суы кебек халкы да саф күңелле. Мәйдан түрендә авылның күркәм гаиләләре бүләкләнде. Бердәм халык яши. Үзебезнең авылда да, Бөрбаш авылында да, Бөрбаш Сәрдегән авылында да ел саен шушы матур күркәм бәйрәм үтә. Безнең бәйрәмебез мөселман бәйрәме дә. Шуңа күп кешеләр инде монда яулыклар бәйләп, түбәтәйләр белән килә. Үзебезнең татар мохитен, үзебезнең татар холкын күтәрер өчен бик әйбәт бәйрәм дип саныйм. Ә Әлеге җыр Байлар Сәрдегәне Нурзидә чишмәләре дип атала. Ул әлеге чишмәгә атап махсус язылган. Байлар Сәрдегәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа, дәва бирә Нурзидә чишмәләрең. Быел бәйрәме генә бишенче, ә мул сулы чишмәләрнең тарихы бик еракка барып тоташа. Бик данлыклы Гарифулла бай яшәгән, итек белән чит илләр белән сату иткән инде. Безнең авыллар анда төшеп эшләгәннәр. Шуңа моны Байлар Сәрдегәне дип йөрткәннәр элек. Авылда җыенысы алты чишмә бар. Шагыйрьләр әйтмешли, дога иңгән һәр төшеннән чишмәләр чыга аның. Шагыйрь дигәннән, Нурзидә чишмәсенә килүчеләр өчен суларыннан авыз иткән саен башны иеп рәхмәт әйтәбез. Ташламыйбыз бер дә, мәңге яшә генә, син булганда без дә яшәрбез, дип бик мәгънәле шигырь юллары язылган. Чыннан да, табигать белән кешеләр язмышы уртак. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары өчен махсус Балтач районыннан.